Бал әшеми, кыз картаймый диләр. Замана туташлары өчен борынгыларның әлеге гыйбарәсе хәзер айруча актуаль бугай. Күпләр карьера дип, югары белем алу дип каядыр чаба, ашкына, инде кияүгә чыгып бала үстерү, гаиләле булуны һаман да каядыр билгесезлеккә күчерәләр. Нәтиҗәдә гомер әдресрәге яшьлек уза да китә. Көннәрнең берендә эшне пешереп таныш белешләрдә, якыннар да син әле һаман да кияүдә түгелмени? Картаясың бит инде диләр. Бу уйланырга мәҗбүр итә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Кара-каршы тапшыруның бүгенге чыгарылышы туташлар хакында булыр. Булачак ирем белән горурланырга телим. Әлегә мондый кандидатура юк. Шуңа күрә кияүгә чыга алмыйча интегәм дип зарлана 35 яшьтән арткан бер таныш кызы. Чыннан да бүгенге көндә кайберәүләр инде бөтен таләпләргә туры килерлек ир эзли, гаилә корга ашыкмый, кайберәүләр исә яшәм җитте дип очраган теләсә кемгә кияүгә чыгарга әзер. Үзенең тиң ярын таба алмаган хатын-кызлар саны елдан-ел күбәя. Моның сәбәбе нәрсәдә соң? Әйдәгез бу хакта сөйләшеп алыйк әле. Бүген без сезгә тәкъдим итәсе сюжет герое шулай ук инде 33 яшендә булса да, әле һаман да кияүдә түгел. Аңа нәрсә кирәк? Ул кемне көтә? Әйдәгез сюжетны карыйк. Резидә Казандагы фирмаларның берсендә хисапчы булып эшли. Иртәдән кичкә кадәр соннар шүпли, кичен концерт театрга йөрергә ярата. Кыз бар яктан да килгән. Шибәрлеге дисеңме, уңганлыгы, фигурасы да шәп. Аңа инде 33 яшь, әле һаман да кияүдә түгел. Ләкин үзен карт кыз дип санамый. Мен күз алдыма китерәм гомумән карт кызлар 35-нең тигәгендә карт кызлардыр дип. Но әле 30-га кадәр 32-33 әле алар карт кыз саналмыйлар торганнардыр. Мен аңлыйм, кеше 37-дә, 38-дә, 39-да, 40-да ул вакытта уйланырга була. Мен карт кыз түгел. Бик теләгәндә кыз кияүгә чыга алыр иде. Үзе шулай ди. Күз төшерүчләр берәү генә дә түгел икән. Гаилә кырасы килгән шаклары була, ләкин күрәм янәшәдәге бөтен кызларнан, дусларымнан кияүгә чыгалар, яши алмыйлар, аерылалар. Шуларны күреп ничектер күңелгә икенче негатив керә дә инде. Шуңар кияүгә чыгарга бик ашкынмый. Чыккач егетнең асылына чыгарга кирәк дип саный Резидә. Но мин үз иремне ничегрәк күз алдына китерәм. Күз алдына ничектер чып калганнардан түгел инде, шул ук вакытта сайлану процессы бара дип әйтимдер. Элегрәк бәлки чыккан булсам, инде ул вакытта яшьлек җүләрлек белән чыгып та калган булар. Әмма хәтра барган сайын минем уже сайланам мин. Егетләр юк дип әйтмим, минем егетләр күп, 5-6 егет бар йөрүчеләр. Менә шулар арасында минем хәзер сайлау процессы бар. Шул хәзер яшь барган сайын уже карыйсын, аны киеменә дә карыйсын. Шул вакытта ботинкасында менә тузан күрсәм дә мин, ничектер минем уже русча әйткәндә отвращение бара аларда, ничектер уже яшь барган сайын таләпләр югары, ничектер менә идеал эзлисен. Но ни кызганыч, идеал пока юк. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең белән бергәләп игътибар белән сюжет карадык. Менә безнең студиябыздагы утырган кунакларның фикере нинди микән? Ул менә мондый кеше кирәк, тегендәй кеше кирәк дигән ниндидер шартлар куя. Ләкин яраткан кешегә андый шартлар куеп булмый бит ул. Ул үзенең йөрәген тыңласын иде. Ул кешелеклерәк булып карасын иде кешеләргә. Күңел нишкәлеге теләр идем ул кызга. Беренчедән шул идеаль кеше эзләве, бу бер дә дөрес түгелдер, минемчә, идеаль кеше була алмый, әлбәттә. Оннан соң инде вакыты узгач тагын, менә ул әйтә, 33 яшь миңа, әмма мин карт кыз түгел дип әйтәсе килә аның. Карт кыз дигән сүзне мин гомумән алай дип әйтеп кимсетәсем килми. Шулай да вакыты узгач, менә иратлар бит, аның яшендәге иратлар хәзер яшьләргә күзләре төшә, аның яшендәгеләргә түгел. Шулай булгачтан, бәлки аның олыракларының инде гаиләсе бардыр. Шуңа күрә һәр нәрсәне уйлабрак кирәк минемчә. Бу туташка әйтер сүзем шул иде. Инде үзенең урыны белән, эше белән генә горурланып йөрмәсен иде. Үзендә бераз гына башка төрле сыйфатлар тудырырга тырышсын иде. Шул вакытта инде анарга ошаган ирдә табылыр иде. Югыйсә, ул инде гаилә корырга соңга калыр. Бала тудырырга, бала үстерергә соңга калыр. Миңа калса, бу туташ нәкъ менә беренче чиратта үзенә таләпчән. Ул вакытлар үткән саен үзенә таләпчәнлекне арттыра барган, ул үзен үзе камилләштерә бара. Һәм үзенә тиң ярны эзли иде.
Ул әйтеп китте бит, аның артыннан йөрүчеләр аз түгел ди. Һәм ул алар арасыннан сайлый, ләкин димәк таба алмый. Бәлки үзенә тиң ярны табу өчен үзенә таләпчәнлекне киметергә кирәктер аңа. Ландыш әйтте, таләпләр бик күп димме үзенә карата. Ләкин ул үзе фәрештә түгелдер бит. Һәм ул фәрештә эзли. Бу дөньяда фәрештәләр юк. Аллаһ Тәгаләдән вакыт җитмичә бер кеше дә никахлаша алмый. 33 яшенә кадәр чыкмавы һәм аның минем артымнан егетләр күп җыри, тик менә мин берсен дә сайламадым, идеалы юк диюләре үзенең минем бик кияүгә чыгасым килә, тик мине бер кеше дә алмый диюнең яшерүе. Менә минемчә шулай. Чөнки һәрбер хатын-кыз аның психологиясе шундый, аның әни буласы килә, хатын буласы килә. Ходай хатын-кызны нәсел дәвам итүче, бала табучы илаһи зат итеп яраткан. Бу безнең төп миссиябез. Ләкин ни өчен соңгы вакыттан чынлап та кияүгә чыгарга ашыкмаучы туташлар артып китте? Хөрмәтле кунаклар, бәлки менә хатын-кызлар арасында кияүгә чыкмаска ашыкмауның ниндидер бер бүтән, без белеп тә әйтми торган ниндидер бер проблемасы бардыр. Шул хакта уйлап карыйк әле. Гомумән алганда, Россиянең зур шәһәрләрендә яшәүче кызлар уртача 30 яшьтә кияүгә чыга. Бу статистика. Һәм монда әйтергә кирәк, зур шәһәрләр дигәнне ачкыч сүз итеп алыргадыр мөмкин. Чөнки зур шәһәргә килгәч, бездә социаль контроль башка шикләргә күчә. Ягъни әни нәрсә әйтер, күрше нәрсә әйтер, авылдашлар нәрсә әйтер дигән әйберләр юкка чыга. Аның урынына кояш астында үзеңнең урыныңны булдыру турында максатлар барлыкка килә. Һәм инде менә шунда башка социаль контроль үзеңне күрсәтергә кирәк дигән, үзеңнең урыныңны булдырырга кирәк дигән максатлар алар инде башкача яшәргә мәҗбүр итә. Һәм без зур шәһәрдә яшибез икән, без аның башка кыйммәтләрен, башка таләпләрен, башка кагыйдәләрен кабул иткәнбез икән. Кызларның да кияүгә чыгарга ашыкмауларын кабул итәргә мәҗбүрбез. Ландыш, сез бит үзегез дә тормышта түгел, ялгышмасам, бит? Юк. Менә сезнең бүгенгә кадәр әле һаман да үзегезнең гаилә кормавыгызның сәбәбен нәрсәдә дип аңлатасыз? Менә мин аны төгәл генә әйтә алмыйм. Мин ашыкмадым. Әле мин тиз генә кияүгә чыгарга уйламыйм да. Нурзадә, әмма сез әйтегез әле, сез бүген үзегезнең карьерагыз дип, үзегезнең сәнгатегез дип чабасыз, бит, әле кияүгә чыкмагансыз. Сезнең сәбәп нәрсәдә? Беренчедән, менә әйтеп үткәнчә, бәлки Аллаһ Тәгаләдән вакыт җитмәгәндер, Мин теге тиң кеше таба алмаганнан дип әйтә алмыйм. Һәм инде карьерында беренче урынга куям дип әйтә алмыйм. Аннан сайланам дип әйтә алмыйм. Беренчедән, мин әйтер идем, бәлки менә минем профессиям шундый булуы иратларны куркытадыр. Мин бит соң кайтам, иртәнге 4ләрдә дә кайтам мин, Яисә мин бөтенләй 1 3 4 5 6 көнгә дә чыгып китәм, мин 10 көнгә дә чыгып китә алам. Аның белән бит бөтен иратта килешергә мөмкин түгел. Аны аңлый белүче кеше кирәк. Шуңа күрәдер бәлки минем төп сәбәп бәлки шундадыр дип уйлыйм. Димәк, сезгә иратлар килеп танышырга курка. Куркалар әлбәттә. Күп кеше миңа әйтә инде, менә син үзең тырыш, үзең булдырам дип йөрисең дип әйтәләр инде, бөтенесе дә инде. Дөрестән дә шулай инде. Мин бит инде, мәсәлән, кеше килеп китереп биргәнне көтөреп ята торган кешеләрдән түгелмен. Шуңа күрә бәлки теге бер ике төркемгә бүленәдер бәлки дип уйлыйм инде мин. Бу бары тик минем шәхсән үземнең фикерем генә. Чөнки берәүләр, мәсәлән, иратлар хисабына яшәргә яратучы кешеләр бар, берәүләр дөрестән дә үзләрен тәэмин итә торган кешеләр дә бар. Бәлки менә мин шул икенче төркемгә керә торганмындыр, чөнки мин һәр вакытта да үзем булдырырга тырыша торган кешемен. Карьера дип, югары белем дип чабучы хатын-кызлар арасында чынлап та алар мөстәкыйль хатын-кызлар. Чынлыкта менә нәкъ шушындый хатын-кызлар кияүгә чыкмыйча ялгыз кала да. Менә сез үзегез курыкмыйсызмы? Шушылай мөстәкыйль булып, шушылай бар нәрсәне үзегез башкарып, көннәрнең берендә чынлап та ялгыз калырмын? Юк, курыкмыйм. Миңа дигән насыйпяр килеп чыга инде. Менә Европада, мәсәлән, чит илдә, Америка Кушма Штатларында хатын-кызлар алар кияүгә чыгарга ашыкмый. 35тән генә мәсәлән артып чыгалар, бала да табалар 40 яшьтә, 45 яшьтә курыкмыйлар. Менә сез моңа ничек карыйсыз? Мин куркам дип әйтмим, чөнки безнең медицина бит инде алга киткән.
Шуңа күрә 40-тан соң табышы хатын-кызлар да бар бит әле беренче балаларын. Насыйбы килеп чыккачтан әлбәттә кияүгә чыгармын. Хәзер бит эмансипация дигән әйбер дә бар. Хатын-кызлар бөтен нәрсәне үз җилкәгә тагып баралар, тормышны алып баралар. Менә безнең бүгенге тема бик кызыклы тема инде. Ни өчен хатын-кыз никахка ашыкмый? Кайчандыр 15 яшьлек кызлар да инде карт кызларга якынлашкан булган Россия тарихы монда белә. Әгәр дә без илләр арасында чагыштырсак, көнчыгыш илләрендә кызлар әлеге дә баягы иртәрәк кияүгә чыга. Көнбатыш илләрендә гомумән менә сез дә әйтеп киттегез, соң кияүгә чыгу Модада. Моның өчен бик күп сәбәпләр бар. Беренчедән, моның психологик сәбәпләрен әйтер идем мин. Бу гаилә тәрбия. Бик кырыс тәрбияләнгән балалар, кыз балалар үсеп җиткәч берни дә үзләренә рөхсәт итмиләр. Һәм бу балалар алар ир-атларга да бик җитди карыйлар. Бик тиз дуслашып китмиләр. Шуңа күрә бу да моның нәтиҗәсе соңрак никахларга китерергә мөмкин, гомумән кайбер очракларда никахтан баш тартуга китерергә мөмкин. Ләкин менә тагын шундый нәрсә бар. Балалар алар телиләрме, теләмиләрме, подсознательный уровеньда дип әйтик инде, әти-әниләрнең язмышларын кабатлаучан балалар. Чөнки хәзер безнең җәмгыять шундый, аерылышлар күп, ялгыз гаиләләрдә балалар тәрбияләнә. Шушы модель бу кыз балага үрнәк булып алынырга мөмкин. Хис кенә килеп чыкмаса, бу балалар әлеге дә кияүгә чыгуны бик ашыгып эшләмәскә мөмкиннәр. Хатын-кызларга әдәттә бит шулай дип әйтәбез, бер нәрсә булса, яшь чагым булса, белер идем мин хәзер нәрсә эшләргә кирәген дип әйбит, белер идем мин хәзер кемгә кияүгә чыгасың һәм кайчан чыгасың, ничек буласың дип. Шуңа күрә менә шундый вакытларда шундый сорау туа, кайчан соң хатын-кызның жүләр вакыты? Бәлки чынлап та нәкъ менә шул жүләр вакытта кияүгә чыгып калырга кирәктер һәрбер туташка да. Жүләр вакыты ул кайчан да килергә мөмкин. Ул 30 яшьтә дә килергә мөмкин. Ул мәхәббәт, мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк яңарта дигән шагыйрь шулай бит. Аннан беркем дә сакланмаган. Но инде яшьләргә бу хасрак нәрсә. Шуңа күрә без инде яшьлеккә бәйлибез моны. Ләкин гаилә корырга бер кайчан да соң түгел. Электән инде ул 18-ләрдән кияүгә чыгарга әзер дип санала. Ул физик яктан шулайдыр, аның табигаты шундайдыр, ул шул чорда читлегәдер. Ләкин менә замана шундый, хатын-кыз ныклап әле һөнәр алырга тиеш, үзенә бер юнәлеш алырга тиеш тормышта. Ул хатын-кызның теләгеннән генә тормый. Безнең илебездә тәртип шундый, безнең ирләребезгә эшләргә мөмкинлек тудырылмаган безнең җәмгыятьтә. Менә безнең ул Совет чорыннан бирле хатын-кызлар матди якны бик нык кайгыртырга алар мәҗбүр ителгәннәр. Шуңа күрә алар инде һөнәр алырга тиешләр. Һөнәр алганда, белем алганда, ул гаилә, әгәр син 18 яшендә кияүгә чыгасың икән, ул синең аягыңа буга булып урала. Мин уйлыйм ки, иртә яшь чыккан бик күп кызларның талантлары аларның ачылмый кала. Сез ничек уйлыйсыз? Менә кызлар ничә яшьтә кияүгә чыгарга тиеш? Андый норма юктыр дип уйлыйм мин. Ләкин аны бик соңга калдырырга да ярамый дип уйлыйм. 30-га таба инде атлый башлагач, ул мәсьәлә авыр хәл ителә дип уйлыйм. Мин бу хакта хикәядә язган идем. Ул сары тюльпаннар дип атала. Менә шушлай карьера ясап, югары белем алып, бик талантлы хатын, фәнни эшләр башкара, ләкин тормышын кыра алмыйча кала. Ул менә нәкъ шулай егетләргә бик таләпчән карый башлый. Ахыр чиктә ул бит дөресен генә әйткәндә кешенең табигаты үз ягын барыбер кайыра. Бу шул мавыгып китеп бер студент белән яши башлый да фаҗигага юлыга. Дөресен генә әйткәндә, кияүгә чыкмаган кызлар арасында менә шәһәрдә аеруча кубалар һәм тулай торакның кайсына гына кирип карасаң да, анда менә шушлай кияүгә чыкмыйча инде сез әйтмешли базары узган кызларны күрергә мөмкин. Беләсезме, алар бик теләп кияүгә чыгырлар иде. Бар менә шундыйлар, алар инде 10-15 еллар буе шәһәрдә яшәгәннән соң да хәзер авылга кире кайтырга, авылга кияүгә чыгарга, шунда яшәргә дә риза. Ләкин аларга бүген тәкъдим итүче юк. Алар бик тели гаилә корырга, ләкин аларга яр юк. Бу очракта аларның бит инде системасы булдырылган, менә таныштыру, кодалау дигән, анда фирмалар да бар, интернет аша да танышалар, һәм андый очраклар бар. Алай кавышкан кешеләр арасында бик бәхетле яшәүчеләр дә бар. Менә безнең кияүгә чыккан туташларыбыз бар, башта алардан сырыйга. Нурзәдә, танышу үзәгенә барып, миңа сайлап бирегез әле бер кияүгә чыгырлык шәп кенә бер егет дип мөрәҗәгать итәр идегезме сез?
Юк, мөрәҗәгать итмәс идем Ни мөгаен. өчен? Мин бит инде алдай зур китеге таләпләр куям дип әйтә алмыйм мин әйме. Мин аңлыйм ансай, яучылар алар начар кешене тәкъдим итмәячәкләр әйме. Ләкин бәлки ул кешене ошамавы да бар бит әле миңа. Бәлки ул минем күңелемә йөрәк бар бит әле. Миңа калса әлегә юктыр, андай ихтыяҗ юк миндә. Чөнки журналист һөнәре миңа бик күп кешеләр белән танышырга мөмкинлек бирә һәм миндә әлегә андай ихтыяҗ юк. Ләкин шулай да көннәрнең берендә сез барыр идегезме, юкмы? Үзем юк. Гөлнара, менә сезнең димләшү үзәгенә кемнәр мөрәҗәгать итә? Ничә яшьтәге хатын-кызлар мөрәҗәгать итә? Хәзерге моментта 24 яшьтән менә хатын-кызлар безгә мөрәҗәгать итә. Күбесе 30, 35, 33, 40 яшьтәге хатын-кызлар. Һәм шуннан да алар килгәч безгә сезгә килер өчен 1-2-3 ай уйлап утырдык иде. Пәйгамбәребезнең хадисе бар. Әгәр дә берәр нинди эш килеп чыкса дисәгез, кәсебенә керегез, берәр нәрсә эшләгез. Бер егет тә хатын-кызга фатирына килеп, звонок биреп, миңа кияүгә чык дип тәкъдим итми инде белмәгән хатынгаймы. Безгә килгән хатыннарга аларның тормышларында берәр нәрсә үзгәртер өчен ясаган адымнар безгә килү адымы була. Менә алар безгә киләләр, без алар белән аралашабыз, аларга психологик ярдәм бирәбез. Чөнки күп кенә килгән безгә килгән хатыннар бу тормышта зур кешеләр булганнар, аларның белемнәре дә бар, акчалары да бар, зур-зур машиналар да җөриләр. Тик иртә белән уянганда алар үзләре генә уяналар. Кияүгә чыкмый калган кызларның күбесе бу уңышлы кызлар. Булар укыганнар, буларның югары белеме бар. Шуңа күрә алар инде теләсә кемгә чыгарга риза түгел. Моның куркуларының да сәбәбе бәлки шулдыр, чөнки үзеңә тиң булмаган кеше белән яшәү бик авыр бит, шулай бит. Аларга тиңнәр инде күптән өйләнгәннәр. Менә бу бер барьер дип шиклыйм мен. Ләкин без монда бер бик зур социаль проблеманы күтәрдек, мин әйтеп китәсем килә. Чөнки безнең хәзер авылларда, шәһәрләрдә менә шул половой дисбаланс дип инде, җинси дисбаланс барлыкка килде. Авылда бик күп егетләр калды өйләнмичә, һәм шәһәрдә бик күп кызлар менә шул сөйткәнчә тулай торакларда кияүгә чыкмыйча яшиләр. Бу безнең демографик якка да бик кире тәэсир ясый. Мин ишеткәнем бар, хәтта кайбер районнарда, кайбер авылларда менә шулай үзләре авыл халкы җыелып, шундый кодалау мәҗлесләр үткәрәләр, кызлар белән егетләрне очраштыралар. Хатын-кыз ир-аттыгы икесенең дә белемнәренең дәрәҗәсе нинди булуы монда шарт түгелдер миңа калса. Гаилә коруда кешенең кеше булуы кирәк беренчедән. Бәлки менә монда дөрестән дә Гөлнара әйтмешли, насыйбулланы үзеңезләп барга кирәктер бәлки. Мин бер мисал китермәкче булам. Менә бер кыз, Рабдисемне кыз, Казанда эшли, элемтар техникум бетереп. Бер җегет Кайбышта эшли, туры элемтар техникум бетереп. Бер һөнәр булгач, бер вакытны шул Казанда кыз килә безнең Кайбышка инде эш буенча. Элемтарда эшләүче кызлар сорыйлар тормыштадыр дип инде. Юк дип әйтте инде. Бездә бер җегет бар, менә өйләнмәгән, шундый яхшы инде, тартмый, эчмей, әтиләр яхшы кеше, гаиләсе матур. Танышып, шуннан дуслашып киттек, бу мин булам инде, шул җегет инде илгисе. Әйдәгез кушамыгыз үзенә ярдәмгән. 45 яшибез, менә Аллага шөкер. Аның белән тулай җирдә яшәгән ике иптәш кызы, менә тормышка чыкмадылар, алар әлдә менә 70 яшь тулды аларга. Бүрүзләр яшиләр. Хөрмәтле кунаклар, менә без үзара фикер алыштык. Хәзер әйдәгез без ирләр фикерен тыңлап карыйк әле. Без хәзер үзебезнең янга өстәл янына чакырабыз танылган драматург Мансур Гыйләҗев. Мансур әфәнде, рәхим итегез, сезне өстәл янына чакырабыз. Менә ирләр урамда, театрда берәр җирдә, менә шушындый кияүгә чыкмаган, бар яктан да килгән, шибәр, уңышлы менә шундый акыллы хатын-кызларны күреп, ни өчен кияүгә чыкмаган нәрсәдә дип уйлый? Менә сез әйткән проблема, минемчә, ул менә соңгы 10-20 елда гына барлыкка килде. Чөнки татар дөньясында борынгыдан килгән тәртип, гореф-гадәт дип әйтәбез име, булган менә шул гореф-гадәтләр бозыла, торкала башлады. Чөнки кыз 18-19 яшькә җиткәндә, әлбәттә, аның кияүгә чыгасы килә.
Чөнки физиологик яктан jinsi тилекләр бар. Һәм менә шундый тәртип булган, кыз кияүгә чыкканда ул саф булырга тиеш. Хәзер аны күз алдына китереп булмый. Чөнки сафлыкның кадере бетте. Кызлар хәзер шул кадәр иркен яшиләр. Алар теләсә кем белән йоклыйлар, теләсә кем белән яшиләр. Һәм шундый котышкыч күренеш килде безнең дөньяга. Ул атала гражданский брак дип, гөнаһ дип әйтергә кирәк. Дөресен әйткәндә. Чөнки никахсыз, загсыз яшьләр яши башлыйлар. Һәм ата-аналары аны хуплыйлар. Бу нәрсә инде? Әлбәттә, бер гражданский брак, икенче гражданский брак, 35 яшькә җиткәч, ул хатын-кызны беркем дә кияүгә алмый. Аның бернинди шанслары юк. Курку хатын-кызның әнә әлегедә шул үзенә тиң парны таба алмыйм дип бәлки ул яшәп карыйдыр. Менә шул нәрсәләр сәбәпчедер. Тәртип булырга тиеш. Юк, сәбәпләрен табырга була. Ләкин һәр җәмгыятьтә тәртип, мәгънә, традиция, канун дигән нәрсәләр бар. Бездә никах дигән нәрсә бар. Ул изге нәрсә. Никах булмаса, бернинди гражданский брак булырга тиеш түгел. Анары безнең инде социаль яктан ЗАГС дигән нәрсә бар име? Никах булмаса инде ЗАГСка барырга кирәк. Шуннан соң гаилә тудырырга кирәк. Сез ничек уйлыйсыз? Менә үзеңә ярны эзләгәндә беренче урынга хисне куеп, мин аны үлеп яратам дип, теге ничектер күзеңне томалап, ул исерек булса да, ул тагы ниндидер башка кимчелекләре булса да, саф булмаса да үзегез әйтегез. Кияүгә чыгарга яисә өйләнергә кирәкме? Әллә инде менә безнең сюжетыбыз герое шикелле хисне бераз читкәрәк куеп торып, башта үзеңә туры килә торган тормыш итәрдәй кешене, менә шул калыпларыңа туры килә торган кешене эзләргә кирәк. Кеше үзенең юлы эзли. Кемдер хис эзли, ләкин гомумән алганда тәртип дигән нәрсә бар, име? Иман дигән нәрсә бар. Хәзер кешеләр ләззәт кенә эзлиләр. Ләззәтле тормыш әлбәттә рәхәт, җиңел, ләкин тормыш ул хезмәттән тора, мәгънәдән, иманнан. Ләззәт белән яшәп булмый. Мансур әфәнде, менә сез әйтәсез, гаилә тормышында ләззәт эзләргә кирәк. Шуңа күрә безгә кануннарны үзгәртергә кирәк. Гаилә тормышының да ләззәтле тормыш күз алдына китереп булмый. Бер хатынга өйләнеп, име, шуның белән яшәү, бала тудыру, бала үстерү, аннан да ләззәтлерәк нәрсә юк, һәм бу кануннарны кире кайтарырга кирәк безгә. Менә бу сүзләрегезне ирләр барса да ишетсеннәр, Бу гражданский брак дигән нәрсәне аны юкка чыгарырга кирәк. Сез әйтәсез, хатын-кызлар, менә кызлар алар гражданский брак белән торалар, тегесе белән торып карыйлар, монсы белән торып карыйлар, ләкин мин сезнең белән бу очракта һич кенә дә килешә алмыйм. Ир егетләр шул нәрсәне эшләмимени? Бәлки хатын-кызларга менә шушындай адымга барырга егетләр үзләре сәбәпче була торгандыр. Мин нәкъ шул турыда сөйлим дә бит инде. Ләкин бит сез бу очракта гел хатын-кызны гаепләп калдырасыз. Чөнки хатын-кыздан башлана бөтен нәрсә. Хатын-кызның сафлыгы ул бойлык булырга тиеш. Хәзер бит нинди күренешләр бар, име? 20 яшьлек кызлар, алар хурланалар сау булуыннан. Имеш аларга бер дә карамый. Ул саф икән, име аңа җегетләр игътибар итми, шуңа күрә алар сафлыгын югалтырга хыялланалар хәзер. Бу ситуация белән яшьләр белән аралашып яши. Ул кызның сафлыгын егетләр ала түгелме соң? Мансур әфәнде, бу очракта. Димәк, алар бит аны ниндидер аның хисчән булуыннан, аның мәхәббәтеннән, аның яратуыннан файдалана. Ул бит анардан файдалана. Әлбәттә, ләкин бу очракта бит кыз гына түгел. Бу очракта ир кеше гаепле. Иманлы булырга тиеш. Ул аңларга тиеш. Ул бердән бер кешегә бирергә тиеш үзенең сафлыгын. Ир егет, бу кызның ичке дөньясы, аның киләчәге турында уйларга тиеш түгелме? Бу бит инде аның менә шушы сафлыгын алган ир кеше эгоист булып чыга. Үзе турында гына, ләззәт турында гына уйлый. Ул минеке беренче, ул минеке. Бу гомуми проблема. Яшь кыз проблемасы гына түгел. Бу кыз проблемасы, җигет проблемасы, гаилә проблемасы һәм президент проблемасы. Ләкин ни кызганыч, еш кына менә шул 18-20 яшьтә кияүгә чыгып бала табучы хатын-кызлар ирләре хыянәтеннән һәм аларның эчкечелеккә бәйле булуыннан, эшләргә иренеп диванда ятуыннан газаплана. Бу башка проблема. Бу башка проблема. Бу социаль проблема. Ләкин бер-берсенә бәйләнгән проблема. Һәм шул вакытта бүтенесе дә. Һәм шул вакытта менә безнең сюжетыбыз герое да, шул вакытта менә безнең студиядагы кияүгә чыкмаган кызларыбыз да, алар нәрсәдән курка? Әнә шундый тормыш булудан курка. Алар үзләре ул иратны яратып, хөрмәт итеп яшәргә кирәк.
Шуннан әлбәттә инде хәзер хатын-кызлар әйтәләр. Туктагыз әле. Алар гражданский бракта 5-6 граждан. Нурзәдә, фикерегез килешәсезме Мансур әфәнде Син белән? әйткәндә килешмим. Сез менә әле генә дөрес әйттегез, чөнки безнең иратлар күбесе эшә. Алар хатын хисабында яшәргә риза андый кешеләр. Ничек андый кеше белән, мәсәлән, ул бит инде мине хөрмәт итәргә, мине дә яратырга тиеш. Хатын-кыз ясый. Әйе, шулай, мин ансы белән. Аны хөрмәт итәргә. Аны 5-6 гражданский бракта яшәгән хатын-кыз име? Кияүгә чыгада, аннары ирен кимсетә башлый, син фәлән, мин теге фәлән ирне беләм, ул тегендә иде, син мондый. 5-6 кыз белән яшәп караган ир-егет өйләнгәннән соң хатынын хөрмәт итәме? Дөрес түгел. Шулай да, хөрмәт итми, әлбәттә. Шуңа күрә бер яклыгына Шуңа күрә монда гаип хатын-кызда да иратта да. Иратны ир иткәндә хатын, шир иткәндә хатын. Ләкин ир әйе, шулай бит инде. Иратны аны бит инде бөтен кимчелегем дә, яхшы якларын да күреп ярата белергә кирәк. Ләкин ират кешедән шундый мөнәсәбәттә булырга тиеш бит сиңа карата да. Ансы да бар бит әле. Хатын, әгәр ул хатынны хөрмәт итми икән, әгәр ул дөресен дә хыянат итә икән, әгәр ул ишеп йөри икән, теләсә нәрсә әйтә икән, кычкырына икән, ничек була соң? Мәсәлән, мин аңа бер төрле карашта, ул икенче төрле карашта. Әни өчен мәсәбәбез. Менә мөстәкыйль кызларны нәкъ шул нәрсә куркыта да инде, бит Нурзәдә. Бөтен бәла, бүген кызларны кияүгә чыкмаганда менә шулдыр. Без еш кына идеал кешене эзлибез. Әллә нинди таләпләр куябыз, әкияти хыяллануларның ахырында ни кызганыч, еш кына ялгызлык булырга мөмкинлеген уйлап та карамыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле туташларыбыз. Хәер, алар гына түгел, ир-егетләребез дә. Сезнең барыгызга да үзегезгә тиң парны табарга һәм матур, тигез гаилә корырга телибез. Бәхетле булыгыз һәм бу дөньяда бер генә кеше дә ялгыз булмасын иде. Әни һәм әти бәхетен татырга насыйп булсын. Дөньяда сезне бәхетле итәрлек тиң ярны табып, бу бәхетне игегезгә бүлеп яшәргә насыйп булсын. Сау булыгыз, киләсе очрашларга кадәр.